суда коенырга. Bir günü ул күрде су анасын алтын тарак белән чәчен тарап утыра. Малай аны күрде дә су анасы китте суга чумды. Малай тиз генә тарагын алды да чапты ине. Чаба. Су анасы күрде дә китте аның артыннан. Су анасының этләр кудылар. Һәм малай әйтте әнисенә: Әни, мин алтын тарак таптым дие. Әнисе алды да һәм алып куйды таракны. Малай әйтте: Каты чаптым дие. Ардым. Йокларга ятты малай. Төнне куркып ята. Һәм тәрәзәгә шакый су анасы. Һәм әйтте әнисе: Кем анда төнне тәрәзәгә шакый? Су анасы әйтте: Бу мин, су анасы. Синең малайың минем алтын таракны алып китте дие. Һәм ул аңа тәрәзәдән атты да алтын таракны. Һәм сүгә башлады әнисе малайны. Әкият бетте. Фалан заманда яшәгән җибер булды. Ул утын ялга киткән. Аның каршына чыккан шүрәле әйткән батырга: Әйдә кати уйныйбыз. Югалы. Син миңа булыш әле баштан. Шүрәле бер ялыкка тыккан бармагын. Батыр бер ялыкка тиккән шүрәленең бармагы кысылган. Шүрәле җылый акыра. Шүрәле әйтте батырга: Синең исемең ничек? Сиңа әйтсәләр, кем кысты дип. Батыр минем исемем. Яшәгән бер әби белән бабай. Аларның булган кәҗә белән сарык. Бабай әйткән: Кәҗә Аларның булган кәҗә белән сарык. Аларны кудылар. Аларның ашамы. Алар юлга кузгалдылар. Баралар, юлда күрәләр, бүре башы киселгән. Синау. Икесе дә куактан алдылар да капчыкка салдылар. Баралар, төн җитте. Күрәләр ул җырактан түгел. Баралар шунда. Күрәләр, дүрт бүре утыра. Алар ботка ташырып утыралар иде. Безгә итә тапылды боткага. Бүреләр капчыктан алдылар. Бүреләр куркып ашыган. Мин су тиз генә суап киләм әйткән берсе.
Sonra ortadan ikincisi izlerge barar. Şöyle gidip şuraya dolaşıp baravar idi. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Qo'shib bitirdim.